Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба бер темалар турында. Küçüklerini vahşilerçe öldürüde gayiplenüşü İrod'ны судка кертмәделәр. Моның сәбәбе нидә? Җылылыкны апрель ayında ук сүндерделәр, оның өчен май ayında да түләргә туры килә. Ни өчен? Иң яхшыларын бүләкләделәр. Яршалыда Россия көненә багышланган тантаналы чара узды. Küçüklerini vahşilerçe öldürüde gayiplenüşü İrod'ны судка кертмәделәр. Сәбәбе җитди утырышка ул исерек хәлдә килде. Исегезгә төшерәбез. 43 яшьлек шәһәрдәш эт балаларын үтереп, шүплек контейнерына ташлауда гайыпләнә. Әлеге вакыйга ел башында Заря бакчачылык ширкәтендә булды. Хайваннарны яклап волонтерлар бөтен республика чаң сукты. Алар Иродка карата җинаять эше кузгатуга ирешә. Изначально она была моя. Просто она убежала рожать в другое место. И, соответственно, щенки эти были мои. Анастасия Земляных алдагы суд утырышларына килә алмады. Хәзер суд эшендә шахид буларак катнаша. Эт балаларын үтерүдә гаепләнүче Иродка тиешенчә җәза бирүләрен тели ул. Кыш булган вакыйганы һаман да тетрәнеп искә ала. 5 было убитых, 1 еще живой. Колотые раны. Там видно, что не ножом, но каким-то тупым предметом истыканный он весь был. И пришлось его усыпить. Küçüklerini үтерүдә гаепләнүче Ирод суд утырышына килмәде. Дөресрәге исерек хәлдә булу аркасында аны кертмәделәр. Шахид, дәүләт гаепләүчесе һәм яклаучы як бер тавыштан суд утырышын башка көнгә күчерергә кирәк дигән фикергә килде. Я считаю, что необходимо отложить и обеспечить его явку, так как без него начать невозможно. Суд утырышы 17 июньгә күчерелде. Исегезгә төшерәбез. Küçüklerini үтерүдә гаепләнүче Ирод гаебен таный. Мондый адымга ул янәсе песиен этләр талап үтергәннән соң барырга була. Хәзер аңа 5 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү яный. Лилия Хәбибҗанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. ЮХИДИ хезмәткәрләре урам узышлары турында хәбәр итүне сорый. Кою заводы янындагы һәлакәттән соң автоинспекторлар стрит-рейсингны аерым контрольдә тота башлады. Исегезгә төшерәбез. Фаҗига 3 июнь төнендә булды. Узыш вакытында машина йөртүче Равил Нуруллин һәлак булды, аның Toyota Chaser'ы урталай аерыла. ЮХИДИ хезмәткәрләре кабат искәртә. Шәһәр юллары узышлар урыны түгел. Урамнар трассага әйләнгән очраклар турында экрандагы QR-код буенча исерек машина йөртүче Telegram каналына язуны, яисә 511814 номеры буенча кизү бүлегенә шалтыратып хәбәр итүгезне сорыйлар. Җылылыкны апрель ayında ук сүндерделәр, аның өчен май ayında да түләргә туры килә. Ни өчен? Чаллы ТВ телеканалының кайнар элемтәсенә шундый сораулар килде. Чаллылар торак коммуналь хезмәтләр өчен квитанцияләрне алгач гаҗәпкә калган. Тулырак хәбәрчебез материалында. Ольга Ефремова декрет ялында шуңа күрә барлык йорт хуҗалыгы аның өстендә шул исәптән торак коммуналь хезмәтләр өчен түләүдә. Яшәни ниһаять май ayında җылылык өчен түләү кирәк булмаячак дип куанган була. Чөнки ул квитанциядәге иң зур чыгым күрсәтелгән юл булып тора. Недавно пришла квитанция за май, и там вновь строка за отопление 300 с лишним рублей. Я сейчас нахожусь в декрете со 2-м ребенком, то есть на 4 человек у нас работает только 1 муж. Это лишние траты опять. Күпкенә чалларның май ае өчен квитанцияләрендә җылылык өчен түләү килгән хәлне шәһәр хакимиятендә аңлаттылар. Башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары сүзләренә караганда, җылылык бирү сезоны рәсми рәвештә 30 апрельдә тәмамланган. Съем показаний счетчиков в нашем городе производится по 23 число месяца. Поэтому 7 дней апреля, с 23 апреля по 30 апреля попали в платежку, которая предъявлена к оплате в мае месяце. Шулай ук Илья Зуев апрель ayında ресурсны куллану 177 мең гигакалорияны тәшкил итте дип аңлатты. Шуларның сораулары булса, аларга үз идарәче компаниясенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Нәкъ менә коммуналь хезмәтләр хисап ясый һәм квитанцияләрне бастырып чыгару өчен мәгълүматлар җибәрә. Шуннан соң гына район һәм башкарма комитет белгечләренә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Лилия Гатина, Эльмира Гайнаддинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Татарстанда 2023 елда яңартылачак иҗтимагый киңлекләр өчен тавыш бирүгә йомгак ясадылар. Яршалыда Фикрәт Табиев исемендәге яр буе җиңү яулады. Аның өчен онлайн сораштыруда катнашучыларның 29% тавыш биргән. Бу 6165 кеше дигән сүз. Яршалыда тавыш бирүдә барлыгы 21 меңнән артык кеше катнашты. 3 меңнән артыгы яр буе паркы, 2800 ГЭС бистәсендәге мәдәният һәм ял паркы белән шөгыльләнүне сораган.
Автозавод проспектының Жаяулелер зонасы 1834, Боровецкий бульвары һәм Шишмә 1747 тавыш жейді. Камы ярбуы линиясы 1200, КФУ янындағы территория 123 кішіні бүршей. Жәмиқ мәшіті янындағы мәйдан Шоллы яр бистәсіндегі күл һәм Ғиляжев исеміндегі сквер аутсайдерлар болып шықты. Быйыл соңғы қыңғырау 9-шы сыйныфны тәмамлаушы 5261 укушы һәм 11-ші сыйныфны тәмамлаушы 2145 укушы үшін яңгырады. 31 майда 1-дән 8-ге һәм 10-ші сыйныфларда білім олышы 60745 укушы уку йылын тәмамлады. Быйыл 17 күлият, шуларның 6-сы ресурс үзәкләре 9-шы сыйныфтан соң укучыларны кабул итәргә әзер. Шуларның 10-сында бюджет урыннары бар. 9-шы сыйныф укучылары арасында Васильев исемендәге Кама дәүләт автомеханика техникумы, КФУның инженер-иктисад күлияте, Казан инновацион университетының филиалы күлияте, медицина күлияте, Паташов исемендәге техник күлият, Бытынчук исемендәге Кама төзелеш күлияте, педагогия күлияте, сәнгать күлияте кебек һөнәри белем бирү учреждениеләре аеруча популяр. Иң яхшылары Яршаллыда Россия көненә багышланган тантаналы чара узды. Анда иҗади коллективлар, шулай ук шәһәр мэры Наил Мәгдиев катнашты. Тулырак Лилия Гатина материалында. Наиля Саттарова инде 8 елдан артык кунакхана ресторан бизнесы белән шөгыльләнә. Ул үз шәһәрен бик ярата һәм һәр вакытта нинди дә булса әһәмиятле эшләр башкарырга тели. Россия көне алдыннан Чоллы фидакар хезмәт өчен медаленә лаек булды. Очень приятно за то, что руководство города, ну и, соответственно, республики, потому что это награда республиканская, оценили мой труд на благо нашего города и на благо нашей республики. Тантаналы чарада шәһәрнең иҗат коллективлары, шулай ук Чоллы мэры Наил Мәгдиев та катнашты. Ул шәһәребезнең якынлашып килүче бәйрәм белән котлады һәм җәмгыять файдасына башкарган эшләре өчен рәхмәт белдерде. Огромное человеческое спасибо за вашу служебную деятельность, за вашу общественную работу. Хотел бы всем вам пожелать крепкого здоровья, выдержки, успеха. Безусловно, какие бы трудные времена не были, победа будет за нами. Беркем дә бәйрәмнән күңеле тәэсирләрсез һәм бүләкләрсез китмәде. Шәһәр җитәкчелеге исеменнән чолларга чәчәкләр һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Исегезгә төшерәбез, Россия көнен 12 июньдә билгеләп үтәчәк. Шәһәрдә мәдәният һәм ял, җиңү, Гренада, Тукай яр буенда һәм Ирек мәйданында төрле бәйрәм чаралары планлаштырылган. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. 22 июня. ДК «КамАЗ». Ансамбль народного танца имени Игоря Моисеева.